لله من أسمائه تسعون وتسعة من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى عليه. Әссәламегаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле видео тапшыру караучылар! Сөбханаллаһи вә бихәмдихи, сөбханаллаһил газыйм. Аллаһуммә салли вә саллим галә нәбиина Мухәммәд. Бүген без сезгә октябрь аеның видео журналын тәкъдим итәбез. Рәхим итеп карагыз, алдагы берничә минутта. Өлкәннәр декадасы үзәк мәчетеннән башланып китте. Хаҗиләр мәчетендә дәвам итте. Вагаз кичәләре башланды. Шәкертләр Ярдәм мәчетендә экскурсиядә. Мәдрәсәдә Мордовия кунаклары. Илһам үзәгендә көзге ярминкә. Әбу Һурайрата анил Мухтари салла алейһиллаһу фил а'сари. Беренче октябрь Буа шәһәренең үзәк мәчетендә өлкәннәргә багышланган чара узды. Әлеге чарада Буа районы имам-мөхтәсибе Илмир хәзрәт Хасанов өлкәннәр турында нәсыйхәтләр җиткерде. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә ошбу көннәребезне, менә шушы башланган айларыбызны хәерле кылсын, бәрәкәтле кылсын. Менә инде бу безнең инде шушы көндә билгеләп узыла торган бәйрәмебез дисәк тә була, көнебез дисәк тә була. Инде өлкәннәр көне дип әйтәләр, шулай бит инде. Шуңа күрә инде менә шушы кенә көннәребез дә шушы Өлкәнлек халәтебез дә хәерле булсын, бәрәкәтле булсын. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә барыбызга да хәерле гомерләр насыйп итсен, иншаллаһ. Мәчет имамы Рәшит хәзрәт Хәмидуллин өлкәннәргә тәбрикләү сүзләрен ирештерде. Зур көннәр диик инде, олылар көннәре. Сезне бик хөрмәтләп, шул көннәр белән һәрбарчагызны да тәбриклим. Исән-сау гына, киләчәктә дә шундый матур гына Җыелышлар үткәрергә насыйп булсын. Иншалла, һәрбарчагыз да исән-сау булырга насыйп булсын. Бәрәкәтле, бәхетле, шатлыклы, мул тормышлар насыйп булсын сезгә дә, сезнең балаларыгызга да, гаиләләрегезгә дә. Илмир хәзрәт мөхтәсибәт исеменнән озак еллар буе мәчеттә мөгаллимә вазыйфаларын башкарып килгән Әнисә Гаптелхак кызына рәхмәт хаты бирде. Мөслимәләр рәисе Нәзимә ханым хөрмәт йөзеннән бүләк тапшырды. Әбу Һурайрата анил Мухтари салла алейһиллаһу фил а'сари. Икенче октябрь Хаҗиләр мәчетендә шәһәребез һәм авыллардан өлкәннәр җыелды. Мәчетне бик сагынып килгән әби-бабайлар, шатланышып, бер-берсе белән күрешеп, хәл-әхвәл белешеп, рәхәтләнеп, Фәим хәзрәт Гөлсинә абыстай мәчетендә 150 кеше кунак булды. Табын артында хәзрәтләр, берсе артыннан берсе сүз алып, өлкәннәргә рәхмәтләрен, киңәшләрен, теләкләрен җиткерделәр. Коръән укылды, догалар кылынды. Шушы мул табынны әзерләүче апаларга зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Аллаһ алардан разый булсын. Аллаһ Субханаһу ва Тааля ошбу мөбарәк көннәребезне хәерле кылсын, бәрәкәтле кылсын. Менә шунда килгән барыбызга да Аллаһ Тәгалә иншалла файда белән вәгазьләнеп китәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен иншалла. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: Ни'матани магбунун кәсирун минән нас, ас-сиххату вал фирак. Ике нигъмәтнең кеше кадерен белеп яшәмәс. Ике нигъмәтнең кеше кадерен белмәс, ул да булса, беренчесе ул аның исәнлеге һәм икенчесе ул аның вакыты. Динсез бер чорлар да булды. Дин ул опиум, агу диеп яшәү нәрсәләре дә булды. Әлхәмдүлилләһ, бу дулкыннардан милләтебез чыкты. Чыкты ни сәбәпле? Иман белән, исламга ябышкан хәлдә, дингә ябышкан хәлдә. Яшерен булса да намазларын укыдылар, яшереп булса да уразаларын тоттылар. Атларга, арбаларга утырып җомга намазларына төшәләр кырлардан. Гаетләрне дә Зиратлар өстенә барып укып, менә шушы дин, әлхәмдүлилләһ, безнең көнебезгә дә калды. Әлхәмдүлилләһи шөкер, шушы ак бабайлар, ак әбиләр үрнәге күрсәтеп калдырып, динебезнең нинди матур икәнен, гореф-гадәтләребезнең нинди матур икәнен һәм тормышның тиз үтеп китәве, үтеп китүе һәм дә инде менә шушылай. Тормышның тиз үтеп китүе, вакытның тиз үтеп китүе Илмир хәзрәт әйтеп үтте, сөбханаллаһ. Ул, ул Менә дин кардәшләрем, әлбәттә инде менә Илмир хәзрәт безгә безнең тормышыбыздагы өч этап турында әйтеп китте. Хәзер инде безнең күбебезнең менә шул өченче этап бара. Ягъни мәсәлән, э, безнең бу этапта инде Без сезнең белән шулай ук күркәм рәвештә үтәргә Аллаһ Тәгалә насыйплардан кылсын. Инде минем өчен генә түгел бу илебездә диннең әлхәмдүлилләһ баруы, сезнең җитәкчелекнең эше күренеп тора. Анда уку турында хәзер әйтеп киттеңез генә. Без инде октябрьдән укый башлыйбыз дидек. Без сентябрьдә башладык инде аны. Кәрам Шәриф укыды, бар шәкертләрен бергә җыелып, пәйгамбәребезгә багышладык һәм мәҗлес тә уздыра алдык. Әлхәмдүлилләһ, алда да бергә булыйк, дуслар булыйк. Җәннәтләрдә Алла Тәгалә бергә безне очраштырсын. Әбу Һурайрата анил Мухтари, салла алейһиллаһу фил әгъсари. Дүртенче октябрь Хаҗиләр мәчетендә җомга вәгазь кичәләре башланып китте. Күңелебез дә бик шат. Менә бергәләшеп бүген вәгазь кичәләрен ачып җибәрәбез. Инде башта ястүн, ясих намазы укыйбыз насыйп булса. Сүзне бирербез инде Илмир хәзрәткә, имам-мөхтәсибкә. Әйе, аның белән башлап җибәрербез шушы күркәм булган көннәребезне иншалла. Кичәне имам-мөхтәсиб Илмир хәзрәт Хасанов башлап җибәрде. Хәзрәт үзенең чыгышында ата-аналарга баланы тәрбия кылуда кирәк булган төпле нәсыйхәт бирде. Вәгазьләр Хаҗиләр мәчетендә һәр җомга кич барачак. Рәхим итеп йөрегез. Әлхәмдүлилләһ, инде без менә шушы үзебезнең гадәткә кергән елда октябрьдә үзебезнең менә шушы вәгазь кичәләрен, дәрес кичәләрен, иншалла, башлап җибәрәбез. Аллаһ Тәгалә, иншалла, дәвамлы кылсын. Монда инде бу вәгазьләрдә төрле-төрле хәзрәтләр чыгышлар ясап, вәгазьләр сөйләп, киңәшләр биреп, насыйхәтләр биреп, барыбызга да, иншалла, менә бу кичәләр, иншалла, файдалы булачак, файдалы булачак. Әбу Һурайрата анил Мухтари, салла алейһиллаһу фил әгъсари. Бишенче октябрь шәкертләребез Казан шәһәренең Ярдәм мәчетендә һәм футбол матчында булып кайттылар. Шәкертләрне Казан шәһәренә барып җитү белән зурлап Ярдәм мәчетендә каршыладылар. Егетләр анда намаз укып, кайнар ризык белән тукланды. Соңыннан Ярдәм мәчете матбугат хезмәткәре Гамил әфәнде Ярдәм мәчете буенча экскурсия оештырды, фонд эшчәнлеге белән таныштырды. Сукыр һәм мөмкинчелекләре чикле булган кешеләрнең ничек итеп шөгыльләнгәннәрен аңлатты. Егетләр гыйбрәтләнделәр. Кичен шәкертләр бик куанып футбол матчына бардылар. Рубин командасына җанатарлар булып утырдылар. Безнекеләр җиңде, Рубин Ахмат икегә ноль. Әбу Һурайрата анил Мухтари, салла алейһиллаһу фил әгъсари. Сигезенче октябрь Мордовия Республикасы кунаклары мәдрәсәгә хәйрия китереп киттеләр. Мордовия мөфтие Раил хәзрәт Асаинов һәм Мордовия мөселманнары хәйрия фонды директоры Ратмир Игорь улы Мусалов сәфәр кылдылар. Әлеге вакытта республикабыз мөселманнары Диния нәзарәте ярдәме белән буалылар, мәхәллә имамнары катнашында бинаны ремонтлау эшләре алып барыла иде. Ә бу көтмәгәндә килгән зур ярдәм, торгызу эшләрен тагын да кызулатып җибәрәчәк, иншаллаһ. Раббыбыз садака китерүчеләргә, шуңа өлешләрен кертүчеләргә бихисап әҗерләр насыйп итсен. Аллаһ барча гөнаһларын гафу кылсын, изге догалары тормышка ашсын. Әбу Һурайрата анил Мухтари, салла алейһиллаһу фил әгъсари. Унберенче октябрь Илһам үзәге көзге ярминкә оештырды. Буа мәдрәсәсе ишегалдында эшләп килүче Ислам дини Илһам үзәге көзге хәйрия ярмаркасы оештырды. Көне салкын, җилле булса да, күңелле, кызык матур үтте. Зур рәхмәтләребезне шушы ярмаркада сатыр өчен төрле ризык, уенчык, камыр ризыклары, канцтоварлар, дини җиһазлар, хәтта кием-салым китерүче хөрмәтле әниләргә, сатып алучы мәдрәсә, мөхтәсибәт мөгаллимәләренә, әти-әниләргә һәм мәдрәсәдә гыйлем алып йөрүче мәктәп балаларына, үзебезнең нәниләргә белдерәбез. Бердәмлектә көч. Җыелган акчалар Буа мәдрәсәсенә ярдәм буларак тапшырылды. Бәрәкәтле булсын. Аллаһ бездән разый булсын. Әбу Һурайрата анил Мухтари, салла алейһиллаһу фил әгъсари. Шуның белән эфирыбыз ахырына якынлашты. Студиядә сезнең белән мин, Лилия Вәлиуллина булдым. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Әссәламегаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ хөрмәтле видео тапшыру караучылар. Лиллаһи мин әсмаиһи тисгуна вә тисгатун мин бәгъдиһа ятлуна җәзау мухсиһа духулул җәннә кәма раваһу фи сахихис суннә Әбу Һурайрата анил Мухтари салла.